Сен біздің татар эстрадасы артистларын эми біраз ғана жооп алыйсың өзіңнің сұрауларың менен. Эми қазір сен шундай сұрауларға жооп бере алырсың мекен? Без проблем. Татар эстрадасында фахишалык бармы? Мен білмеймін, бардыр. Неше болмаса енді ол. Хыянат иткенің бармы, булдымы? Кімге? Якын кішіме? Әйе. Yok. Сиңа хыянат иткенелер булдымы? Yok. Bir Пусть koşan- попробуют только. Yok. Миллион сум гонорар бирселер, 18 плюсда видеода төшөр идеңби? 50/50. Миллион сум. Evet. Карале, эстрадада синең интервьюларыңда катнашудан баш тартучылар күпме? Миңа сұрауларың ошамый деп әйтті Гүлназ Сафарова. Салават абый 2-нче ел дейді. Шуңа күрә мин Салават абый белән эшләячәкмен. Интим фотолар җибәргәнең бармы? Әлбәттә. Кайсы өлешен күбрәк җибәрәсең? Тулысынча? Тулысынча? Нишләп аны аерма бутырга? Әгәр Идрисов